Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli tomoshachilar, Hızır TV телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезнең белән гадәттәгечә мин Резидә Саляхова. Бүген студиябызда кунакта нәфис сүз устасы, алып баручы, спорт чараларының комментаторы Фәнил Вакказов. Ассаламу алейкум, Фәнил. Ва алейкум ассалам. Иң беренче сорауны дингә кагылышлы башлыйм әле. Сен каршы булмасаң, синең дә үзеңне диндар дип беркайчан да әйткәнең юк. Бу махсус шулай эшләнәме? Менә синеңчә шушы динле булу, иманлы булу, ул кеше белән Аллаһ Тәгалә арасындагы гына мөнәсәбәтме? Аны кешегә сөйләп йөрү кирәк түгел дип саныйсыңмы син? Әгәр мин бу сорауга җавап бирә башлаганчы, башта әйтеп куйм әле, дин турында нинди генә сүз кузгатсаң да, бу синең әйтәсе фикереңне яклаучылар да булачак, һәм синең әйтәсе фикереңне тәнкыйтьләүчеләр дә булачак. Шуңа күрә бу монда хәзер әйтеләчәк фикер, ул бары тик минем фикер генә, һәм мин әйтә алмыйм, ул берничә елдан соң үзгәрмәс дип. Кеше бит инде үсә, камилләшә, ул дөньяга бүтән төрлерәп карый башлый, һәм аның фикерләре дә үзгәрә. Миңа калса, кешенең диндә булуы ул аның һәм аның белән Аллаһ Тәгалә арасындагы мөнәсәбәт дип уйлыйм мин. Һәм аны, әлбәттә, син үзеңнең диндә булсаң, син аны яшереп калмыйсың беренчектә. Син, мәсәлән, матур дип киенеп, җомгага чыгып киткән вакытта барыбер кешеләр күрәләр синнән сорыйлар, мәсәлән, син. Сине анда 1-2-3 кеше күрә, ә менә интернет челтәре турында сөйләшсәк, күп кеше бит инде синең бит инде анда меңләгән язылучыларың бар, шулай бит? Мин менә шуны гына аңламыйм. Кеше әгәр дә диндә була икән, мәсәлән, диндә яши икән, ничә бу үзенең диндә булуын ураза аенда гына күрсәтә дигән сорау килеп туганда, әгәр дә уйласаң, кеше бит инде әгәр дә үзенең диндә булуын башкаларга күрсәтергә тели икән, ул бит инде аны ел дәвамында да күрсәтә ала. Ул мәсәлән үзенең ничек итеп намаз укыган, үзенең ничек итеп закат биргәнен, ничек итеп хаҗга барганын күрсәтергә мөмкин. Кешеләр ничектер аны эшләмиләр, бары тик ураза җиткәч кенә бөтенесе ничектер менә диндә булып чыгалар, ничектер хикмәтле рәвештә. Бу әйбер синең Менә шул гына мине бераз ачуыңны китерә. Син хәтта интернет челтәрендә шундый сүзең дә бар. Бу пост ифтарга фотога төшергә барган кешеләргә багышлана дип. Мин әлбәттә кешене ничек тә булса тәнкыйтьләргә, аның турында фикер йөртергә хокукым юк. Мин бары тик әйтәм, менә ул мин аңлап бетермим ул әйберне. Бу синең позицияң. Шабытмый ул әйберне. Димәк, риясыз булу, ихлас булу беренче чиратта булырга тиеш. Ихлас булу беренче чиратта, әгәр синең күңелеңдә була икән, әгәр син чын-чынлап ышанасың икән, мин беләмчә, ышан син, аны инде мин ышанам, мин мондый, мин тегенде дип аны бөтен кешегә күрсәтеп бирмәсен дә буладыр дип уйлыйм мин. Ләкин бит безнең динебездә башкаларны ияртергә кушкан. Менә синең әйткәнчә меңләгән язылучыларың бар. Син кемгәдер бик күпләргә син үрнәк булып торасың, шулай бит? Кумир дип әйтегән дөресчә. Бәлки син менә шулай булды бит әле, менә үзеңнең диндә булуыңны, син дип конкрет синең турыда әйтмим инде. Диндә булуыңны әйтсәң, әйдәгез минем арттан, менә шулай дип үзең артыңнан ияртсәң, бу начар булыр икән. Мин үзем теге андый ситуациядә калмагач, мин әйтә алмыйм. Әгәр дә мин инде, мәсәлән, дингә кирип китеп, мәчетләргә йөрсәм, анда теге вәгазьләр тыңлап, хәзрәтләр белән аралашсам, бәлки алар миңа әйтерләр иде, Фәнил, син менә диндә икән, син үзеңнең артыңнан кешене ияртергә тиеш. Ул вакытта бәлки мин үземне башка чират тоткан булыр идем. Бу очракта мин бит инде бары тик читтән карап торучы гына. Читтән карап торучы, мин диндә булган кешене хөрмәт итәм, мин үзем дә динне якын итәм. Без бит инде татар кешесе икән, без барыбер мөселман өммәтеннән булып саналабыз. Һәр хәлдә диннең бөтен 5 баганасын үтәмәсәк тә. Шулай бит инде. Шуңа күрә бу очракта мин читтән күзәтүче һәм әйтә алмыйм ничектер. Үзем белән ияртергә була бит төрлечә. Кайбер кешеләрне күрәсең, шундый вариантны сайлыйлар, үз артларыннан ияртүне. Ярар. Тәрбиягә килсәк, әти-әни мине бигрәк артык тыйнак итеп тәрбияләгән дисең. Хәтта бу тыйнаклык сиңа комачаулый да тормышыңда, белгәнемчә. Шулай итеп тыйнаклык сыйфаты ул уңай сыйфатмы әллә тискәре сыйфатмы синеңчә ничек? Тыйнаклык минем өчен ул барыбер уңай сыйфат инде. Без шулай тәрбияләнгән, безне тыйнак булырга өйрәттеләр инде, теге чәчрәп чыкмаска, әллә кая алга кешедән узып сикермәскә. Без шулай тәрбияләнгән инде, ул тәрбиядән киләдер, бәлки ул геннардан да килә торгандыр.
Син бит әтиәнең нинди була, синең нәселең нинди була, син телисеңме, теләмисеңме, шундый буласың. Һәм син барыбер үзеңне икенче төрле була алмыйсың, син җиңә алмыйсың үзеңне, син гомер буе шулай яшисең инде. Ләкин хәзерге тормышта тыйнаклык, дөрестән мин аны үземнең интернетта да әйткәнем бар инде, тыйнаклык интервьюларда әйткән бар, тыйнаклык бүгенге көндә бигрәк тә безнең сферада ул кимчелек кебегрәк тоела башлады. Чөнки син тыйнак булып, анда үзеңнең чиратыңны көтеп утырганчы. Тагызлар монда мин дә бар дип чәчелеп чыкты. Алданрак кирүчеләр дә бар. Аннан соң инде хәзер шундый заман җитте, хәзер бик мөһим үзеңнең нәрсә эшләгәнен күрсәтә белергә кирәк. Хәзер нәрсә булса эшләүенә җитми, аны дөрес итеп күрсәтә белергә кирәк. Син бәлки бер кичкенә генә эш эшләрсең, ләкин аны зур итеп күрсәтә беләсең икән. Син инде кеше күзендә шундый зур кеше булып йөрисең инде. Мин үзем хөрмәт итәм, чынлап та талантлы, ләкин тыйнак булган кешеләрне. Миңа ничектер шулай тоела да ул, менә чыпчын теге дахи кешеләр, теге талантлы кешеләр, алар ничектер барыбер тыйнак кебек тоела миңа. Гадилектә дахилек дигән бит. Менә шулайрак миңа. Мен шул принцип, менә шундый кешеләр ошый миңа. Мин үзем андый принцип белән яшим дип әйтә алмыйм теге. Мин теге үземне артык дахи теге талантлы кеше дип санамыйм теге. Мин бар тик тыйнак кына. Аңлашылды. Алып баручыларның бик күбесе соңгы арада бары тик хәләл чаралар гына алып бара башладылар. Күзәтүләр буенча, син үзең дә шушы сферага кирип китәргә уйламыйсыңмы? Ничек карыйсың шушы әйбергә? Мин үзем бу сферага кирип китәргә уйламыйм. Бу моны мин ничек итеп аңлатам? Кемнәр хәләл мәҗлесләрне алып бара икән, алар хәләл мәҗлесләрне алып барсыннар, ләкин минем мәҗлесләрдә нәрсә сөйләвем, ул мәҗлеснең хәләл һәм хәләл булмавыннан тормый. Мин хәләл мәҗлестә дә, хәләл булмаган мәҗлестә дә бер әйберләрне сөйлим. Минем публикага карап кына сөйләү культурамда, сөйләүнең иштәлеге дә үзгәрми. Шуңа күрә монда мин берни инде үзем өчен, минем өчен андый аеру юк. Хәләл һәм хәләл булмаган мәҗлес. Мәҗлестә утырган кеше инде, анысы инде һәр кешенең үзенең эше, ул нинди ризык ашый, нинди ичемлек эчә, мин үземне беләм. Минем үземнең дөресен ничек дип әйткәндә, мин үзем дөрес булыйм. Калган кешене әйтәм, теге тәнкыйтьләргә ничектер аның турында начар фикер әйтергә минем хокукым юктыр инде. Бу минем кәсебем, минем эшем дисең инде. Әйе. Ярар. Син һәр вакыт мәҗлеснең сәбәпчесенә, анда кияү кәләш булсынмы ул, юбиляр булсынмы ул, бик матур итеп, матурдан матур сүзләр сөйлисең, бик якын киләсең һәр бер кешене, ничек дип әйтим, матур итеп сөйлисең син алар турында менә аеруча. Бу чыннан да күңелдән чыгамы? Син чыннан да менә шулай якын күрәсеңме үзеңнең сәбәпчеләреңне, шу чараларның, мәҗлесләрнең сәбәпчеләрен? Әллә инде бу кирәк дип кенәме? Мин алып баручы буларак кирәк дип кенә алай эшләп булмыйдыр инде ул, әгәр син күңеленнән бармаса. Мин беренчедән мине чакырган кешеләр белән дуслашырга тырышам. Һәм аннан соң шуңа да игътибар иткәнем бардыр, миндә игътибар иткәнем бар. Барыбер кеше алып баручы итеп, хәзер бит алып баручылар бик күп. Кеше барыбер алып баручы итеп чакыра үзенең күңеленә туры килгәнрәк кешене, теге үзе белән бер тибрәнештә булган кешене. Шуңа күрә мин дә яратам менә без менә сезне чакырасыбыз килә. Без менә мәҗлесне алып баручы итеп сезне күрәбез дигән кешеләрне мин инде яратам. Димәк, ул аңлашыла без бер тулкында булачакбыз. Инде яшьләргә килгән вакытта ничек инде мактамыйсың, ничек инде сакламыйсың шундый кешеләр белән, кемнәр очрашып йөреп, бер-берсенә гашыйк булып, яратып, нидер авырлыкларны, кыенлыкларны үтеп, шушы көнгә килеп җиткән кешеләргә ничек инде сакламыйсың? Хәзерге заманда бигрәк тә. Шуңа күрә мин гаилә корырга ниятләгән яшьләргә һәм гаилә корырга җыелган яшьләргә бар тик сакланам гына. Чөнки бигрәк тә ират өчен ул гаилә кору, ул үз өстенә шундый зур җаваплылык алу, ул бит инде батырлык. Шуңа күрә мин андый кешеләр белән горурланам. Инде юбилейлар алып барган вакытта, мин юбилейлар алып барган вакытта юбиляр кешеләрне үземнең, мин ул кешеләрне үземнең абыйларым дип хис итәм. Менә минем абыйларым, апаларым бик күп, алар бөтенесе дә төрле яшьтә. Һәм мин алып бара торган юбилейларлар, алар күбесе менә минем апа-абыйлар белән бер яшькә туры киләләр. Һәм инде минем аларга шундый мөнәсәбәттә булам, үземнең апаларыма шикелле. Менә мин алардан теге сокланам дип әйтәм, мин алар ул кешеләргә сокланам, мин уйлап куям әйтәм, бу яшькә җиткәч әйтәм, мин дә шундый булсам дип, шундый уйлар килә миндә. Туганнарча җылы мөнәсәбәт инде. Менә калса син гомумән кешеләрне яратасың, дөньяны яратасың. Яратам мин кешеләрне, дөрестән дә. Кешеләрне яратмыйш инде, ничек яшәргә? Без бит инде җәмгыятьтә яшибез. Мин кешеләрдән күбрәк ничектер барыбер уңай сыйфатларны күрергә тырышам.
теге начар сыйфатлар килеп чыкса, юктыр, ул булай гына шулай булгандыр дип теге. Акларга тырышасың хәтта. Акларга тырышам мин кешеләрне ничектер. Гел аларны теге яхшы итеп күрәс килә мин. Белмим. Кешенең күңеле нинди тормышында мөхитне шулай күрә дип бит ул менә. Шулайдыр инде, шулайдыр. Мин үзең яхшы булганга шулайдыр. Мин мәсәлән бер кешедән дә көнләшмим. Миңа теге кешенең нәрсә эшләгәне, кая таба барган иткәне минем өчен ул артык мөһим түгел. Мин үземне беләм дигәндәй. Шуңа күрә шуннан килеп чыга торгандыр мөнәсәбәт. Бәйрәмдә бәйрәм рухын нәрсә тудыра? Бәйрәмдә бәйрәм рухын кунаклар тудыра. Әгәр кунак булмаса бәйрәм булмый. Мин шулай дип уйлыйм. Спорт кешегә нәрсәгә кирәк? Спорт кешегә кеше булып калыр өчен кирәк, яшәр өчен кирәк. Картайгач син Картайгач мин күңелле әйтемнәр белән, мәкалләр белән сөйләшә торган бабай буласым килә минем. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген алып баручы Фәнил Вакказов. Фәнил, син белемең буенча тарихчы филолог дип беләм. Филология һәм егетләр ничектер туры килми кебек, филология факультетында егетләр элек-электән бик сирәк очрыйлар иде инде алар. Ничек алай килеп чыкты һәм бүгенге көндә филолог һөнәре сиңа ярдәм итәме үз эшеңдә? Башта беренче сорауга җавап бирим, ничек бу килеп чыкты? Бу очраклы килеп чыкты, ләкин мин килеп чыккан. Мин хәзер аңлыйм инде, яшәү дәверендә бу очраклы булмаган. Димәк, шулай булырга тиеш булган. Фактта мин спортсмен булырга хыялланып үскән егет. Һәм минем инде бөтен уйларым бар тик Казанның спорт белән бәйле югары уку йортына гына юнәлгән иде. Ләкин күрәсең, язмышның миңа башкарак планнары булган. Һәм мин килеп эләктем шушы Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарих факультетына, тарих группасына. Бу инде тарих группасы башка группалардан нәрсә белән аерыла, анда егетләр күбрәк. Тарих булгач инде егетләр шулай. Моңа инде этәргә часа да минем олимпиадаларда катнашуым, чөнки мәктәптә укыган вакытта татар теле һәм әдәбияттан олимпиадаларга йөридем. Һәм минем республикада алган урыннарым да бар. Хәтта республика күләмендә. Мин уйлаганым инде бәлки шулар белән генә кирип китеп булыр дип теге имтихансыз гына. Ләкин мин теге әңгәмә собеседование бетәбез инде, аны уза алмадым. Һәм инде экзаменнар биреп килеп экзаменнар бирергә туры килде. Миңа әйтергә кирәк булган икән, мин рус мәктәбендә укыдым дип. Анда шундый әңгәмә вакытында миңа бирделәр шундый сораулар, рус мәктәбе программасында алар үтелми. Шуңа күрә миңа вакытта курыкмыйча әйтәсе булган, мин рус мәктәбендә укыдым һәм без бу программаны, бу әсәрне үтмәдек программада дип. Мин шул ялгышлыгым булды, шуңа күрә миңа имтихан бирәсе булды. Һәм шул имтиханны дәрәҗәле рәвештә имтиханны биреп мин татар филологиясе факультетына килеп эләктем. Һәм анда укыган вакытта мин спорт бер вакытта да бер кая китмәде, чөнки Казан дәүләт университеты ул спорт ягыннан бик шундый алга киткән университет булып чыкты һәм Казан университетлары арасында гел алдынгы урында тора торган. Университет данын яклый идең. Мин университет данын яклый идем, футболның университет җиңма командасында уйдырым футбол буенча. Мин анда бердән бер авыл егетем. Бөтен шәһәрдән спорт мәктәпләренә килгәннәр иде. Мин мәктәптә спорт белән шөгыльләнгәч, мин каты йөгерәдем һәм миңа тренер әйтәдер, Фәнил, мин сине куям сакчы итеп. Менә бу уенчы сине узып китәргә тиеш түгел дип әйтәдер миңа. Һәм мин аның артыннан гел йөгереп идем уен буйлап. Шулай да ни өчен син спорт факультетына керә алмадың, физкультура факультетына? Анда инде сәламәтлек белән әзрәк проблемалар бар дип әйттеләр инде. Һәрхәлдә мин үзем дә андый туймасың да, мин бәләкәйдән спорт белән шөгыльләнгән. Бәлки анда ниндидер нечкәлекләр булгандыр инде. Без аны инде авылдан килгән кешеләр аңлап бетермәгәнбез. Анда кем беләндер очрашырга, күрешергә кирәк булгандыр инде, алыш-бириш бәлки андый моментлар булгандыр, ләкин без инде тәҗрибәсез кешеләр аны белмәдек. Тик шулай да үзең әйтмешли, спорт синең бит әле бүгенге көндә дә якын дустың. Һәм менә сез икенче сорауны бирдегез, ул сиңа ничек ярдәм итә дип. Миннән күп очракта сорыйлар, Фәнил, син профессия буенча эшлисеңме дип. Мин әйтәм, мин профессия буенча эшлим. Мин менә нәкъ профессия буенча эшлим инде. Минем профессиям бит тел белгече. Мин сөйләп, дөрес итеп сөйләп, кешегә нәрсәләр аңлатып җиткереп, менә шуның белән шөгыльләнергә тиеш инде мин. Һәм мин бүгенге көндә шуның белән шөгыльләнәм дә. Әйбәт бит инде. Яраткан эшең белән шөгыльләнә. Мин менә шул монда әле татар филологиясе факультеты дип кенә карарга кирәк түгел. Гомумән университет ул сине үзгәртә.
Мин мәсәлән университетта укып чыктым, үземне мәктәптә алган белем белән дип әйтик инде. Чөнки мәктәптә яхшы укыдым, университетта миңа бик нык ярдәм итте. Мин артык тырышмадым инде, шуның белән укып бардым дөресен әйткәндә. Кеше буларак, шәхес буларак үсүдә университет миңа бик зур роль уйнады минем тормышымда. Шуның өчен булса мин шатланам мин анда эләккәнемә. Шулай да спорт темасынан ерак китмичә шуны сорыйм әле. Спортта шикләр булырга тиешме? Ничек аңлыйсың да шикләр дигән сүзне? Шикләр бит инде ул кеше сәламәтлек буенча шикләрнергә мөмкин спортта. Мин спортка үзем бераз фәлсәфирәк фикердә. Менә син бит дөньяга туасың, сиңа тән бүләк ителә. Син шул тәнне карап торырга тиеш, тәрбияләп торырга тиеш, ул сиңа күбрәк хезмәт итсен өчен, таушалмасын өчен. Бу инде теге яңа аяк кием алган шикелле дип, син аяк кием аласың, аны бит инде синең максат юк, тизрәк моны таушалтырга да икенче аяк кием алырга. Мәсәлән, машина алган вакытта син бит инде машина юк, тизрәк ул машинаны бәрергә дә бүтән машиналарга. Син аны карыйсың, син аны ватылган җирләрне ремонтлыйсың. Спортта шулай кешенең тәне өчен. Син аны шушы тән белән син яшисең һәм бар тик синнән җавап бирәсең аның өчен. Әгәр син ул тәнне инде җавапсыз карыйсың икән, аның димәк нәтиҗәләре дә шулай булачак. Әгәр син аңа җаваплы карыйсың икән инде, әгәр син үзеңнең тәнеңне яратасың икән, мин бит шушы тән миңа бирелгән, шуның белән миңа яшәргә дип шундый башыңа шундый уй кертәсең икән, димәк син бер вакытта үзеңә бирмәячәксең, ничек дип әйтик инде, мөмкинлек аны ташларга. Син ташламаячаксың бер вакытта үзеңнең тәнеңне. Ярар, димәк син тәнеңне һәр даим тәрбияләп, карап торасың. Күңелне, җанны ничек тәрбияләргә? Җанны ничек тәрбияләргә? Бүгенге көндә менә әгәр дә җанны тәрбияләүне нидер теге тынычлану, рухи азык алу дип санасак, минем өчен җанны тәрбияләү эше булып тора бүгенге көндә яхшы фильмнар. Теге ахыры билгеле булмаган, сине киеренкелектә тота торган андый фильмнардан соң мин уйланам, ничектер теге тормышны күз алдым. Аннан соң яхшы концертлар мине рухландыра дип әйтик инде. Яхшы спектакльләр мине рухландыра. Соңгы спектакльләргә бик кирегә вакыт юк, менә соңгы вакытта мин концертларга йөрдем. Һәм мин Тамашачы буларакмы әллә? Тамашачы буларак йөрдем бу ел. Йөрдем, концертларга бардым мин шундый кешеләргә, кемнәр минем үземнән яхшырак җырлыйлар. Мин шундый кешеләрнең концертларын карарга яратам. Сокланам андый кешеләргә. Әйбәт. Җавап булды бу. Ярар. Син үзеңне, мин филолог, тел белгече дисең. Хата белән язучыларны яратмыйсың. Шулай бит? Барыбер үзеңдә дә хаталар китәдер бит инде язганда. Үземдә хаталар китсә, ул күбрәк игътибарсызлык белән була инде. Һәм мин әле бүгенге көнгә кадәр бөтен пунктуация кагыйдәләрен белеп бетермим, һәм бу мине бик нык ачуымны чыгара. Мин рус телендә, татар телендә пунктуация, ул бик авыр пунктуация. Аңа бетереп булмый аны бөтен моментларын. Шуңа күрә мин әгәр дә хата җибәрәм икән, ул мине бик нык ачуымны чыгара, һәм мин аны төзәтү үстендә эшли башлыйм. Минем үземнең шәхсән фикерем, кеше ул грамотлы булырга тиеш. Шулай. Кеше грамотлы була икән, ул бүтән яктан да җыелган була дип әйтик инде. Бүтән яктан да камил була. Шуңа күрә мин үзем бик тырышам инде теге дөрес язарга. Аннан соң инде әгәр дә мин ниндидер сүзнең язылышын белмим икән, аның инде әлбәттә синонимнарны эзлисең. Яки интернетка кирип карыйсың, әле ул барыбер кайбер сүзләр дә онытыла. Менә ул теге канәгать, җөмһүрият, мәнфәгать дигән сүзләрне кайракта уйлап утырасың әле. Кайчыча соң аны А хәрефе дип, уртасындамы, ахырындамы дип, хәтта белсәң дә кайракта шундый икеләнүләр була. Шунда хата җибәрсәң, шунда яза башлыйлар, инде директор шакый башлыйлар. Шакый башламыйлар. Юкмы? Миңа шакыганнар юк. Бер тапкырда фәнни син хата җибәрдең дип. Игътибарсыз калдыралармы? Игътибарсыз калдыралар. Күрәсең, ул кешегә мөһим түгел. Ул бар тик минем өчен генә мөһим, теге мин үзем язарга, дөрес язарга тырышкач, миңа инде әгәр дә теге эндәш сүзләрнең алдында, аның артында өтерләрне төшереп калдыралар икән, минем инде күз бик нык әрни моңа. Дә белән даны, та белән тәне кушып язулар. Шул минем ачымны түгел. Әле ул кайбракта рәсми аккаунтларда да андай бер килеп чыга. Без бит интернетка күп очракта теге шаяру итеп карарга ияләнгән. Элек бит шулай иде. Хәзер бит интернет ул шаяру түгел. Көчле корал. Көчле корал. Әгәр дә синең инде, мәсәлән, шул Instagramда сиңа язылучылар 100 меңнән артып киткән икән, мәсәлән,
минем беләнчә синең дә хокукың юк хаталы язарга. Чөнки син инде ниндидер тәрбияви, ниндидер социаль функция башкара башлыйсың үзеңнең аккаунтында. Шуңа күрә мин хәтта кайбер кешеләргә мөрәҗәгать иткәнем дә бар. Әгәр дә син үзең дә, билгеле бит, яра менә мин мәктәптә әйбәт укыганмын, мин филолог, ул минем эшем, мин дөрес язарга тиеш, ул минем өчен дөрестән дә тормышның мәгънәсе дөрес дип язу. Кайбер кеше өчен ул кирәк түгел. Кайбер кеше өчен башка ул, мәсәлән, мәктәптә дә укыган вакытта тормышта аның аның мәнфәгатьләре икенче төрле, аның байлыклары икенче төрле, һәм ул үзенең дөрес язганына игътибар итми дә. Ләкин мин мәсәлән мөрәҗәгать иткәнем бар, дустым, мәсәлән, синең аудиторияң күп, әгәр синдә язуда кыенлыклар туа икән, әгәр син теге акыллы текстан да бәлки нәрсәләр халыкка җиткерер текст язасың килә икән, син аны башкарылудан миңа гына җибәреп ал. Мин аның өчен бит синнән акча да сорамыйм, бер нәрсә сорамыйм. Мин аны әзрәк кенә теге төзәткәләп җибәрим, теге куясы өндәвен куеп анда шул кисәкчәләрен, кушымчаларын айырып, ахырына өндәүләрен, ниләрен куеп кына җибәрим ми әйтәм. Һәм инде синең турында бөтенләй икенче төрле фикер барлыкка киләчәк кешеләр. Минем кайракта күргән дә бар. Кешеләр интернетка язалар, хаталы язалар да, и бер заман пост килеп чыга, ул хатасыз. И уйлыйсың монда кемнең кулы тиде икән бу? Синең шул тәкъдимнәреңә ризалашучылар бармы? Кабул итүчеләр? Кабул итүчеләр бар әйе. Берничә кеше миңа шулай җибәргәләп торалар. Җибәреп торалар, шалтыраталар, миңа кайракта шалтыраталар. Күрәсең, шулар тоже Инстаграмны карап баралар, интернетны карап баралар, минем теге дөрес язуга, сүзләрен дөрес куллануга бик мөхиббән икәнемне. Сорыйлар, Фәнил, менә бу сүз ничегрәк ул, ничек кулланыйк, ничек тәрҗемә ителә дип. Андый кешеләргә нинди киңәш бирәсең соң? Менә дөрес язырга омтылучылар күп бит инде. Дөрес язырга омтылучыларга нинди киңәш бирәсем килә? Нәрсә дә булса языр алдыннан, хәзер бит инде интернет ачасың, анда bütün хәрефләр, нинди пунктуация, бөтенесе бит инде ул ярылып ята. Әле мин үземнең Инстаграмда да бер шундый кыска гына ролик урнаштырган идем. Мен әйтәм, эндәш сүзләр бит инде ул гади. Әгәр эндәш сүзе җөмләнең башында килсә, аннан соң үтер куясың, уртасында килсә, ике ягына үтер куясың, ахырда килсә, аның алдына үтер куясың. Бу гади инде. Шуны урнаштырган, миңа күп кешеләр рәхмәт әйтеп яздылар. Рәхмәт сезгә, без аны белмәгән идек. Мин дә уйлап куйдым. Сез мәктәптә ничә бирдегез соң дигән сорау килеп туа инде минем әйбердә. Аның бит инде мәктәпнең теге коридорында гына йөрсәң дә, барыбер ул синең башыңа керә инде ул. Мин теге әйтә алмыйм, мәсәлән, мәктәптә мин татар телен укыдым дип. Мин мәктәптә бүтән фәннәрне укыдым. Спорт белән дә шөгыльләндем. Мин мәктәпне 6 медаль белән бетердем, но мин барыбер дөрес язу минем өчен ул русча әйткәндә дело принципе инде. Шул минем фикерем шундый. Ярар, кабул иттек без моны. Ярар, әйтеп бетер алдым икән инде, ул теге кирип китәсен дә, аннан соң фикернең башы югала. Юк, монда бөтенсе аңлашылды, позицияң да аңлашылды. Алга таба дәвам итеп, менә нәрсә сорыйсым килә. Геосәясәт белән кызыксынасың икән. Бу шул синең тарихчы булуың белән бәйлеме? Дөрестән дә миңа бу сорау бик кызык. Беләсем килә, сез каян казып чыгардыгыз икән минем бу геосәясәт белән. Геополитика белән кызыксынуымны. Кызыксыну инде ул, беләсезме, ничек шундый өйрәнчек дәрәҗәсендә дип әйтик инде. Миңа ул темага укырга кызык әлегә. Мин нидер менә болай, мин менә баксаң менә болай икән, бу илдә болай икән дигән фикерләр йөртерлек дәрәҗәдә түгел. Миңа ошый. Ул китапларда бирелә торган тезислар. Мәсәлән, мин хәзер күбрәк шуңа дөнья бит тыныч түгел. Дөнья тыныч түгел, барыбер кайнар нокталар барлыкка килеп тора. Һәм әгәр дә инде шушы геосәясәт буенча китаплар укысаң, анда языла, кайнар нокталар килеп чыга, шундый җирләрдә кайда нефть бар. Нефть булмаган җирләр кирәк түгел бер җиргә. Анда кая нефть юк, анда бер кайчан да сугышта булган юк бер нәрсә. Димәк, шушы базарны контрольдә тоту өчен бара инде бүлешү бара дип әйтәсең инде. Аннан соң геосәясәттән менә мин соңгы вакытта нәрсәне аңладым, башка илләрдә бара торган процесслар безнең илгә дә йогынты ясый. Мәсәлән, шул ук әйтергә кирәк, анда бер китапта язылган иде, СССРның таркалуына 80нче елларда Гарәп әмирлекләрендә барган нефть сәясәте йогынты ясый. Димәк, нәрсә турында бу әйтә, ил аерымына булып яши алмый. Дөньяда барган процесслар, алар барысы да илнең яшәешенә, аның сәясәтенә, аның икътисадына йогынты ясый. Менә шул миңа кызык. Бүтән илдә нәрсә бара, нинди үзгәрешләр бара. Миңа инде бу геосәясәткә мәхәббәтне уятты дип әйтергә була Искәндәр Гыйләҗев һәм Мирхасим абый Госманов. Мирхасим абый Госманов безгә бик дөрес итеп һәм җиңел итеп
Кешенең дахилеге шунда күренә, ул җиңел итеп аңлата белә. Җиңел дә, үтемле дә. Җиңел итеп аңлата, менә ул халыкларның бөек күчеше ничек итеп башланган. Хәзер бит халыкларның бөек күчеше бит инде ул гомер буе бара. Кешеләр һаман кайдар күченәләр, ул бер вакытта тукталмый. Күчеш һаман бара. Менә шул халыкларның күчелешләре, төрле җирләргә урнашулары миндә менә шул икеге сәясәт белән кызыксыну уятты. Моның өчен мин тарихны аңлый башлауда мин рәхмәтне әйтәсем килә шул Искәндәр абый Гыйләҗевкә һәм Миркасым Госмановка. Алар миңа тарихи процессны аңларга ярдәм иттеләр. Әйбәт, рәхмәт. 3нче курста гына аңладым мин тарихны. Һәм аңлыйм бүгенге көндә мәктәп балаларыннан 3нче курс студенты аңлаган шикелле тарихны таләп итәргә кирәк түгел. Әгәр мин мәсәлән бүгенге көндә мәктәпкә тарих укытучысы булып барсам, мин тарихны аларга икенче телрәк бирим кебек тоела миңа. Без бит инде мин аңлыйм да, мәктәптә укыган вакытта син тарихны аңламыйсың, син аны ятлыйсың. Һәм инде менә тарихны ятлаган иң төп даталар дип әйтик инде, сугыш даталары дип әйтик инде, алар барыбер университетка баргач истә кала, һәм сиңа барыбер алар кирәк була киләчәктә. Син ничек итеп өйрәтер идең бүген тарихны? Безгә университетта булай өйрәтелә. Тарихта вакыйгалар тик торганнан барлыкка килми бер нәрсәдә, бернинди вакыйгада. Һәрбер вакыйганың була сәбәпләре. Иң беренче шулардан башларга кирәк. Мәсәлән, Бөек Ватан сугышы булган, аның сәбәпләре булган. Син башта сәбәпләрен карыйсың. Сәбәпләреннән соң инде әлбәттә русча әйткәндә ход событий, вакыйгаларның барышы, син шунда иң мөһим вакыйгаларны истә калдырырга тиеш, сугыш вакыйгаларын бурып җибәргән дип әйтик инде. Мәсәлән, Сталинград сугышы, Курская дуга, син аларны белергә тиеш. Һәм вакыйга беткәч, ул ниндидер нәтиҗәләргә китерә. Менә син шул нәтиҗәләрне аерып чыгара аласың икән, син тарихтагы бөтен процессларында ачып бирә аласың үзең өчен. Бер нәрсә дә булай гына булмый. Нишкәтеләр юктан бар булмый, ардан юкка чыкмый диде. Менә шул тарихка да бәйле инде. Система булырга. Менә шул система белән мин, мәсәлән, бүгенге көндә мәктәпкә барсам, шулай итеп кенә өйрәтер идем балаларны. Шул система белән. Балалар менә шундый вакыйга булган, әйдәгез әле, нәрсә этәргеч булган икән моңа. Шуны ачыклыйк әле башта. Событияларга күчкәнче, вакыйгаларга күчкәнче дип әйтик инде. Рәхмәт, Фәнил. Әйдә, хәрәмнең нәрсә икәнен төшеник әле. Әйдә. Даими сәхифәбезгә күчәбез. Хәрәм динебездә катгый тыелган нәрсәләр. Мәсәлән, караклык, исерткеч эчемлекләр эчү, отышлы уеннар уйнау, дуңгыз ите ашау, зина кылу, мал сатканда алдалап үлчәү, сихерчелек белән шөгыльләнү, ата-анага тупас итеп җавап кайтару һәм башкалар хәрәм эш саналалар. Хәрам кылган кешеләргә җәза һәм газаплар каралган. Әгәр кеше Аллаһтан куркып хәрамны эшләмичә калса, хәрамлы эштән яки әйбердән читтә йөрсә, аңа моның өчен әҗер, савабы булыр. Әгәр кеше хәрамны хәрам түгел дип әйтсә, ул кеше кафиргә әверелә. Мисалга, шәригать исерткеч эчемлекләр эчүне тыймый дип әйтүчеләрне китереп була. Хозур ТВ каналын караучы хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда хәерле сәгатьтә тапшыру. Бүген бездә кунакта алып баручы Фәнил Вакказов. Фәнил, юмор хиссе сиңа хасмы дип сорау бу ахмак сорау булар инде. Юмор синең тормышыңның ни өлешен алып тора? Юмор минем тормышымны күбершен алып тора. Мин тормышка да юмор белән карарга тырышам. Ничектер ул җиңелрәк, кәкре почмакларын туры итеп җибәрергә ярдәм итә. Кешеләр арасындагы ниндидер киеренкелекне юкка чыгарырга ярдәм итә. Ләкин әлбәттә инде юморга әгәр син шаярасың икән, барыбер күпмедер шиге булырга тиеш. Шикләрне белергә кирәк инде. Син беләсеңме, туясыңмы син ул шикләрне? Туярга тырышам инде, елдан ел мин аны күбрәк туям. Ярар. Бәлки яшьрәк вакытта бик туеп бетермәгәнмендер, хәзер инде туям. Ярар. Социаль челтәрдә синең менә бик кызык фразаң бар. Телең очлы булганда, җитез аяк яки көчле кул комачауламас. Менә бу гыйбарә бик кызык тоелды безгә. Тормышта синең шаяруыңны аңламаган, синең кинаеңны аңламаган кешеләр белән очрашырга еш туры киләме?
Иң беренче башлыйм бу фразадан. Әйе. Ул фраза белән инде мин үземнең мәҗлесләр алып бару белән спортны бергә алып баруны әйтәсем килгән иде. Мин мәҗлесләрдә эшләй бер әйтсәм, димәк мин инде әзер булырга тиеш. Нәрсәдер миңа булырга мөмкин, инде кыйып. Аллага шөкер алай булганы юк. Шулай да бу инде юмор дип моны кабул итәргә кирәк. Мин үземне беләсем ничек? Мин үземне мин шушы яшькә җитеп име, добрый дигән сүзнең татарча тәрҗемәсен белмим, беләсезме? Мин аны күпме эзлим. Аны безнең татарның бер сүзе дә ул сүзне тулысынча ачып бирә алмый. Әйе шул. Мин алайса русча әйтеп әйтәм инде. Мин һәрхәлдә яратмыйм сөйләмгә, бигрәк тә телевидение теленә рус сүзләрен кертеп сөйләргә. Добрый итеп шаярырга тырышам мин мәҗлесләрдә дә. Минем шаяру шундый, күңелгә тими торган, билдән аска таба чыгып китми торган, дөньяви шаярулар дип әйтик инде. Әлбәттә, булай Шәхескә кагылмый торган. шәхескә кагылмый торган. Әлбәттә, моның өчен гомумән мин уйлыймча, әгәр шуны алып бару темасына кирип китсәк, алып баручы кеше ул бик камил кеше булырга тиеш. Ул бөтен нәрсәдән хәбәрдар булырга тиеш. Син мәҗлестә ситуация килеп тугач, син аны дөньяви вакыйга белән бәйләп шаяртып куясың икән. Менә минем өчен мин аннан ләззәт алам. Әгәр дә шулай итеп тагын бер кеше шаярта икән, мин шулай шуннан ләззәт алам. Мәсәлән, шул пенсия яше узу фәлән. Әйе, менә мәсәлән, дөньяда бит процесслар бара, инде вакыйгалар бар, инде законнар чыга, шуның белән бәйле кертеп җибәрәсез икән, мәсәлән, шул инде пенсия яше белән дип әйтик инде. Канәгатьсезлекне ничектер юморга кертеп җибәрәсез икән, үзенең алып баруында. Миңа ул дөресен дә ләззәт китерә. Менә мин үземдә, карале булай дип шаяралдым. Аннан соң мин кеше сөйләгән вакытта да башымда уйлап торам әйтәм, монда ничек итеп матур итеп шаярып була икән бу сүзләрдән соң дип инде кешене үпкәләтмәслек дип тә, ләкин кешегә дә күңелле булып китсен өчен. Кайбер вакытта бит, мәсәлән, ниндидер котлау башланып китә, котлаулар бик шундый озак була, халыкны бераз ялыктырып җибәрә. Әгәр шушы котлаудан соң син берәр нинди матур гына итеп комментарий биреп куйсаң, инде кеше шунда ук иркенәйеп китә инде. Менә теге ул аңа 15-20 минут котлау тыңлаган онытып китә. Шулай, мәҗлесләрдә бит ул чыннан да хәзер нинди уеннар уйнатуы да мөһим түгел миңа калса алып баручының. Нәкъ менә тиешле дәрәҗәдә комментарийлар биреп, сөйләме камил булуыннан тора. Шуңа күрә миннән кайрак тасырлар, әфәнди, сезнең юмор номерларыгыз бармы? Мәҗлескә чакырганда, концертлар алып барырга чакырганда теге, сезнең юмор номерларыгыз бармы? Минем юмор номерларым юк, юмор ул туйда барлыкка килә. Туйда кунак нәрсәдер әйтә, син аңа матур итеп җавап бирәсең. Кызыклы ситуация, халык көлә. Син нәрсә әйттең, кемдер урыннан сине матур итеп, синең дулкынны тотып, матур итеп комментарий биреп куя. Шуннан кызык килеп чыга. Әйе. Шулай кайбер мәҗлестән кайткач, нинди шундый күңелле булды дип сөйлисең дә, нинди уеннар уйнаттылар? Уеннарда уйнатмадылар кебек, ләкин менә алып баручының шундый оста булуы чыннан да дәрәҗәсен күтәрә чараның. Әле ул мин шунда игътибар итә башладым. Алып баручы тәҗрибәлерәк булган саен, аның уеннары да әзрәк була. Чөнки ул уеннарсыз да кызык тудыра ала дип әйтик инде. Шуңа күрә миннән мәҗлесләр алып барган вакытта, сез нинди уеннар үткәрәсез дигәч, мин хәсән вакытта инде бөтенләй югалып калам. Чөнки бер мәҗлестә үткәрә торган конкурс икенче мәҗлескә ул тур килми. Кешенең бит менталитеты бар, мәсәлән, район менталитеты шәһәр менталитеты белән аерыла. Төрле төбәкләрдә яшьтырган татарлар төрлечә булалар. Һәм инде син мәҗлескә килгәч, мәҗлесне алып бара башлагач, үзеңнең җырларыңны җырлап җибәреп, әзрәк алар белән аралашкач син аңлыйсың. Аха, монда мондый конкурс әйбәт булачак. Бу конкурсны монда бөтенләй үткәрмәскә кирәк. Дип менә шулай дип кенә. Шуңа күрә мин кияү белән килешкә хәтта җавап та бирә алмыйм. Теге мәҗлескә әзерләнгән вакытта нәрсә була икән, нинди уен була икән. Чөнки мин кунакларны күрергә тиеш, аларны тоерга тиеш. Һәм соңгы вакытта кунаклар да пассив. Кунакларда күренә, ул сабан туйларда күренә бигрәк тә. Элек без мәсәлән сабан туйларына алып барырга барадыр, хәзер алып кына бармыйсың, уеннарында да катнашып кайтасың шунда. Сабан туйга барып, алып барасың, бөтен уеннарны уйныйсың, бүләкләрне җыясың да. Аларның да күңелләре күтәрелсен икән. Кеше күбрәк соңгы вакытларда инде тамашачы ролена әйләнеп кала. Киләчәктә сабан туйларда миңа калса, алар трансформацияләнәчәк. Менә ул уеннар, халык уеннары орткы планга карап, ул сабан туй бер җыелып, концерт караган көрәш карау бәйрәмләрдән китәчәк. Шулай бара инде. Туйлар да шулай бит инде, концертка әверелеп баралар. Шулай. Тегене чакыралар, монсын, саксофон. Чөнки хәзер кеше шул тикле теге чакырылган алып баручыларның хезмәтенә дип әйтик инде, аларның эшенә шул тикле ияләнде. Ул инде үзеннән чыгарып нәрсәдер импровизация ясау, ниндидер сюрпризлар әзерләүгә ялкаулана да ул аны кирәк тә санамый. Чөнки хәзер инде дөресен әйткәндә бер кешене бер нәрсә белән шаккатырып булмый, ләкин тарих гел кабатланып тора.
Мәсәлән, мин әле хәзер әйтәм, килеп җитәчәк шундый көннәр, мәҗлесләр кире өйләргә әйләнеп кайтачак. Ул көннәр килеп җитәчәк әле. Чөнки бер никадәр вакыт үткәннән соң кеше аны сагына башлаячак. Менә ул рестораннарда йөреп, кайда туйганнан соң аңа менә шундый үй атмосферасы. Миннән хәзер дә сорыйлар инде. Мәҗлескә килгәч, Фәнил, менә үзебезнең ресторанда булсак да, өйдәге кебек хис итәсе. Менә шулай үткәрә алмассыз микән? Менә үзебез өйдә утырган шикелле булсын иде. Диләр менә. Кеше барыбер уже хәзер сагына башлады. Фәнил, тормышта яшәр өчен нәрсә нигез булып тора? Бу сорау турында мин уйланам соңгы елларда. Чөнки син бит инде яшь бара-бара үзең тормыш анализы башлыйсың. Мин уйлыймча, тормышта яшәр өчен төп нигез булып тора синең үзеңнең тәрбияләнгән гаиләң һәм синең үзеңнең корган гаиләң дип әйтик инде. Мәсәлән, менә бүгенге көндә дә мин әти-әнием минем белән горурлансын дип яшим. Аларның йөзенә кызыллык китермәскә икән дип яшим. Һәм хәзер мин яши башладым инде балаларның йөзенә дә кызыллык китермәскә кирәк икән дип. Алар да менә теге синең атаң мондый, синең атаң тегендә дигән сүзләрне ишетү бит инде бала кешегә бик нык йогынты ясый. Менә шу сүзләрне ишеттермәс өчен теге яшисең инде теге лаеклы әти булырга. Минем өчен шул әлегә бүгенге көндә яшәүнең төп нигезе. Минем ике гаиләм, үзем туган гаиләм һәм үзем ясаган, үзем тудырган гаилә дип әйтик инде. Балалар турында сөйләшә башлаганбыз икән, аларга бик сирәк кушыла торган исемнәр кушкансыз, кемнәр сайлады бу исемне? Малайның исеме мин сайладым. Мин инде ул туган чук, Әйтеп китик инде тамашачыларга инде. Өйләнгән чук, аның ул исеме буласын беләдер. Минем малайның исеме Нурбәк исемле. Моннан бик күп еллар элек дип әйтик инде. Бәлки аңа 15 еллар бардыр инде. Мин Нурбәк дигән бер егет белән таныштым. Ул егет инде бүгенге көндә үзенең кем икәнен күрсәтте. Батулла турында сүз бара булса кирәк. Алтын маска премияларын алды бит инде. Минем өчен искиткеч талантлы һәм киң кырлы егет ул. Һәм аның шундый буласы инде бәләкәй вакытта билгеле. Безне Сәләт таныштырды. Әлбәттә, мин аның әйдәманы була алмыйча калдым. Мин әйдәман булып килгәнче инде алар үсеп киткәннәр, ул бию училищесына кирип киткән инде ул вакытта. Ләкин ул минем күңелгә шул тикле уелып калды. Һәм мин шул вакытта әйтеп куйдым, әгәр минем улым булса, мин аңа Нурбәк дип кушачакмын, чөнки мин аның шушы егеткә ошавын теләр идем дип. Ул бит инде барыбер мин дә Фәнил дип кушылган, әтинең инде шундый дусты булган һәм ул минем шуңа ошауны теләгән, шуңа күрә миңа Фәнил дип кушкан. Һәм син ошаганмысың әтиңнең шул дустына? Белмим, мин ул кешене бер дә күрәм юк. Минем улым Нурбәк инде үзенең кемгә аталган исемле кешесе белән күрешкәне бар. Берне тапкырда түгел. Чөнки мин теге Нурбәкнең туй мәҗлесенә алып барган идем. Бу вакытта минем Нурбәк бәләкәй иде. Мин аларны икесен бергә очраштырып, фотога төшереп алган идем. Ике Нурбәк. Аннан соң күрсәтергә менә шушы абыеңга аталган исем. Ну, аны белә инде хәзер, мин аңа сөйләдем. Кызның исеме башта инде мин бик нык Гөлзада Сафиуллина дигән ханым белән без барбыз да. Беләбез инде легендар шәхес. Аның оныгы бар, Ширин исемле. Хәзер бүгенге көндә инде Канадада яшим, шунда Америкада яшим. Мин аның белән шулай танышкач, аңа сокланган идем. Ул шул тикле тыйнак, тәртипле, шибәр, шундый матур җырлый. Һәм мин уйладым, кызым булса, Ширин дип кушар идем дип уйлап куйдым. Һәм шушы идеяны йөрттем мин үземнең. Һәм инде кыз туганнан соң мин бер кешенең алый ялына карамыйча, Ширин, улым, әйтәләр инде, әни дә бераз теге, улым, мондый исем бераз итмәде инде. Бар күрәсең, әнинең тыелмавы булгандыр инде. Кешеләр дә Хәләҗевтән Гөлназ каршы килмәде инде. Гөлназ әйтте инде, ул син ничек әйтәсең, шулай була. Ширин дип куштык без. Куштык Ширин дип. Ләкин хәзер сизәм бит инде Ширин ничектер менә балага карыйм теге, аңа килешү итмәгән шикелле. Аннан соң кешеләр мин бит инде үзең беләсең теге менә дөрес язу, дөрес әйтүгә мин бит инде бик карыйм, җаваплы карыйм. Кешеләр әйтәләр, ничек языла? Ширин монда ахырында Еманда. Ширинме соң, Сиренме? Анда шундый бутаулар китте хәзер. Аннан соң мин аңлый башлам, Ширин ул ничектер теге ябык исем. Ширин, ничектер менә Фәнил дигән шикелле, Фәнил, шундый мин үземнең исемгә әйрәккән теге. Аны кычкырып әйтеп булмый теге, Салават дип теге авыз ачып әйтә торган исем түгел инде. Фәнил, шундый йомшак исем инде ул. Бар кешенең мин беләнчә исеме бар, бер кешенең язмышы ничектер. Йогынты ясый. Шуңа күрә без фикергә килдек. Мин әйтәм, исемне үзгәртәбез. Гөлназ миңа әйтә, Алимә дигән исем миңа ошый. Мин әйтәм, әйдә. Малай минем исем белән булды, кызны синекен кушабыз. Шулай дип Алимә булды ул. Алимә булды да куйды ул. Кисәк кенә. Без Ширин дигән исемгә инде таныклыклар да алган идек.
Анан соң кийин үзгәртәсе булды. Ул үзгәртү бик Мәшәкатьле. мәшәкатьле икән, шуңа күрә мин бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Балагызга исем кушу алдыннан яхшылап уйлагыз. Үзгәртеп йөрүе бик документ эшләре, бюрократия эшләре бик авыр. Шулай. Яныңдагы кешеләрнең нинди сыйфатларына сокланасың? Мин инде берсен әйттем, тыйнаклыкларына сокланам. Кешеләрнең тыйнак Үземә комачаулы ди тыйнаклык, ә кешеләрнең тыйнаклыгына соклана. Сокланам мин кешеләрнең тыйнаклыгына. Менә шундый яратам мин тыйнак кешеләрне. Рәхәтләнеп ачылып китеп сөйләшә ала торган кешеләрнең. Хисетле булмаган кешеләргә сокланам мин. Минем белән бер дулкында булган кешеләргә сокланасың инде. Үз фикерен курыкмыйча, менә кешеләргә ошамый торган кешеләргә сокланам мин. Кешеләргә охшарга тырышмый торган. Тырышмый торган менә үзенчә яши торган. Безнең мин бит инде күбрәк эстрада тирәсендә, шоу-бизнес тирәсендә йөргән кеше буларак, менә ул безнең эстрадада бар андый кешеләр. Һәм менә алар шуның белән кешегә кызыклы. Кеше шикелле сөйләмиләр, кеше шикелле яшәмиләр алар. Үзләренчә яшиләр, менә минем ул батырлык. Бүгенге көндә үзенчә яшәү, хәзерге заман теле белән әйтсәк инде хейтерлар заманында дип әйтик инде. Үз тормышын алып бару, үз фикерен әйтү, ул кешеләр миндә соклану уятты андый кешеләр. Ул кешеләр миндә гомер-гомергә соклану уяттылар андый кешеләр. Иратны күбрәк эшләргә кем яки нәрсә рухландыра? Мин уйлыймча, иратны эшләргә аны бер нәрсә рухландыра тиеш түгел. Ул эшләргә тиеш инде ул. Ир ат бит инде ул. Шуның өчен яратылган дөньяга, эшләр өчен яратылган инде ул. Табыр өчен, булмаганны булдырыр өчен. Шуңа күрә мин уйлыймча, монда нәрсә этерә, менә мин нәрсә этерә. Мине эшләргә этерә инде, әлбәттә үземнең тормышны яхшырак итү теләге. Ул бит инде һәр кеше өчен дә хас әйбер. Әйтәләр бит теге балалар үзләренең ата-аналарына караганда яхшырак яшәргә тиеш дип, яңа буын яхшырак яшәргә тиеш дип. Менә шул итерә инде. Яхшырак яшәргә тырышу итерә. Аннан соң инде нәрсә итерә? Шул ук инде баналь булса да инде шул инде синең гаиләң итерә инде сине. Чөнки бит инде без теге бала тәрбияләүгә килсәң бит инде әйтәр, теге баланы тәрбияләргә кирәк түгел, үзеңне тәрбияләргә кирәк диләр. Әгәр син эшләмичә, өйдә аяк күтәреп ятсаң, ниме бит, теге ташландык тормыш алып барсаң, синең балаларың бит аны күреп үсәләр. Алар әйтәр, бәтәч болай да тормыш бар икән бит. Дип уйлыйлар алар. Шуңа күрә алар күрсеннәр менә әти эшли, ул эшли, ул менә безне без яхшы яшәшен өчен эшли, димәк, бездә алга таба шулай эшләргә тиеш булабыз дип менә теге үрнәк күрсәтүнедер менә эшләп. Шул мине итерә. Әтием сүзен ишетүгә күңелеңдә нинди хис туа? Мин монда шаярга яратам инде бу темага. Минем әти кишеткән егет без дигән җырым да бар. Мин аны мәҗлесләрдә җырлар алдыннан әйтәм инде. Мин аны гадәттә егетләргә, кияүләргә багышлап җырлыйм инде. Ул бит инде бары бәләкәй чакта син күбрәк әни янында буласың. Әле ул әти күпмедер бер яктан караганда дөрес шикелдә түгел. Әти эшли, аннан соң беразга кайта да, шул кайтканда да әни белән эләгешеп аларга гына теге өлгерәләр алар. Аннан соң тагын китә ул. Уйлыйсың теге. Бу әллә нигә бер кайта? Шунда да әни белән нәрсәдер маташтыралар теге, ызгышырга торалар. Әлбәттә син әни яклы ул вакытта. Үсәтшә синең әзрәк эшлисе килә башлый бит инде теге әти янына, теге әти синең өчен авторитет хәйләнә үсә. Син аның янына күчә башлыйсың, аңа булышасы килә, теге тактатып торасың, нитәсең теге йомычкасын җыйган малай дип теге шундый җырласын сүзләр бар. Өйләнгәч бөтенләй әти ягына күчеп бетәсең. Ничек торган икән бу минем әни белән? Дип уйлыйсың, үзең хатын белән яшәп карагач, бит ничек торган икән бу минем әни белән уйлап, менә шулай мин мәҗлесләрдә шаярам. Шуңа күрә әти дигән әти сүзе миндә бик җылы хисләрне кичерә. Мин үземнең әтиемә бик рәхмәтлемен, чөнки минем әтием теге күбрәк эштә булса да, ул минем тормышымдагы, бигрәк тә минем спорттагы, мәктәптә укыган вакытта спорттагы уңышларымның бөтенсендә күреп барырга тырышты. Мин белән инде ярыш булган, мин җиңел атлетика белән шөгыльләнәм мәктәптә, һәм инде районда ярышлар була бит инде, син шунда катнашасың, спартакиадалар. Һәм шул вакытта мин йөгергән вакытта әти миңа әйтмичә генә, ул вакытта бит инде сотовыйлар ниләр юк, әти минем автобуста эшлидер, күрәсең, ул кешеләр ташыган инде буш арасында. Минем шунда катнашканны белеп, шунда стадионга киләдер ул. Һәм мин йөгергән вакытта әтине күреп аладыр инде кеше арасыннан. Мин дә әллә нинди теге, мин теге беренче урынларга тиеш. Мин әтине итәргә тиеш түгел, әтине йөзенә кызыл китерә тиеш түгел дип. Аннан соң
Беренче урын алыр мин күбрәк. Грамота кайтадыр идем һәм гел бөтен ярышларда да будильник бирә торганнар иде. Безнең өйдә будильниклар рагат бик күп киткәннәр иде. Менә әти шундый. Хәзер инде үзем шундый әти булырга тырышам. Малаемның уңышларын күргә мин аны сизәм, уларны миңа күрсәтәс киләм. Әйе, менә уларны әти кара, мин менә моны эшли беләм. Без хәзер әзрәк теге велосипедта трюклар ясарга өйрәнәбез. Ул аңа шул кызык булып китте инде. Һәм ул беренче өйрәнә икән, иң беренче миңа күрсәтергә. Әти, менә мин шуны эшли беләм. Күреп торам инде, ул миннән көтә бәяне. Шуңа күрә әти сүзе минем өчен хәзер мин бөтенләй икенче төрле аны аңлыйм. Үзең әти булмыйча, үзең әни булмыйча, әни кадерен аңламыйсың дигәндәй, безнең хәзер әти белән аралар тагын да якынайып китте. Хәзер ул мине хәзер икенче төрле статуста инде кабул итә. Әти минем белән киңәшәшә, сөйләшә, без әти белән теге хәзер җан дуслар менә без бүгенге көндә әти белән. Любой темага сөйләшә алабыз. Әйбәт. Шундый, менә миндә шундый җылы хисләрне әти дигән төшенчәдә. Син нинди әти? Мин яхшы әти булырга тырышам инде. Мөмкинлек булганда мин вакытны инде балалар белән үткәргә тырышам. Чөнки аларның бу мизгелләре ул озакка сузылмаячак. Менә хәзер минем малайга инде тиздән 7 яшь тулачак. Хәзер тагын үтәр 1-2 ел без аңа кирәк булмаячакбыз инде. Ул мөстәкыйль булачак. Ул безнең назга, безнең мәхәббәткә бик, безнең яратуга бик мохтаҗ да булмаячак. Чөнки ул дөньяны үзе өйрәнә башлаячак инде. Шуңа күрә менә әлегә шушы моментлары барган вакытта мин шуның белән ләззәтләнеп каласы килә инде. Син әзерме шуңа менә аны җибәрергә шушы мөстәкыйль тормышка? Мин ничек дип әйтим инде, әзер дә түгел инде. Но бездән сорап тормый бит инде ул тормыш, бара алга таба. Менә бүгенге көндә инде хәзер теге психологлар да, психотерапевтлар да, мәсәлән, минем хатынга әйтәләр инде, малайны инде җибәрергә кирәк. Малайны җибәрергә кирәк, әтисе хәзер үстергә тиеш. Әни кеше инде барыбер әле үз ханатасыннан бик чыгарас килмәй, ул аңларга да була инде әниләрне дә. Но мин инде хәзер барыбер күбрәк роль уйнарга тырышам аның тормышында, аны егет итеп үстерәс килә инде. Үзе өчен үзе җавап бирә алырлык итеп, үзе өчен үзе тора алырлык шундый егет үстерәс килә инде. Дус була белә торган. Мин аңлатам хәзер менә нинди була ул дуслар. Син мәсәлән берәр нәрсә эшлисең икән, ул менә дуслар алай эшләмәс иде. Менә син монда аның турында нәрсә теге сатсалар нитсәләр әйтәм, менә дуслар булай эшләмәс иде дип инде мин аларны менә безнең алар ишек алдында эшли йөриләр. Мин алар белән сөйләшәм дә инде, аларны дус булуын, бер-берегезне сатмагыз дип теге, бердәм булыгыз дип, бер-берегезне рәнҗетмәгез дип, ләкин башкаларны да үзегезгә рәнҗетергә бирмәгез дип шулай дип ничектер белеп булмый бит ничек тәрбияләргә, үзең ничек дип дөрес дип уйлыйсың шулай. Сине ничек тәрбияләделәр, үзең ничектер менә ниндидер теге кешелек сыйфатларын биргә тырышасың инде балаңа. Алга таба ул үзе карый инде нәрсә килеп чыгараннан дигәндәй. Әле бит тәрбиядә, ул бит элек менә минем безнең әтиләрнең иң зур абыйлары ул укытучы инде. Элек бит совет заманында бөтен нәрсәдә тәрбия хәл итә дип уйлаганнар теге. Тәрбия, ничек син тәрбия бирәсең? Хәзер бит инде галимнәр бераздан кире кагалар. Хәзер гений. Син нинди генә тәрбия бирсәң дә, теге тәҗрибәләр үткәрәләр бит. Теге ниндидер уңышсызрак гаиләләрдән балаларны яхшы семьяларга алып, шундый тәҗрибәләр бар икән. Тәрбиялиләр, теге тәрбия бик шәп бирелә. Еллар үткәннән соң барыбер гений. Геннар үзенекен эшләп куярга мөмкин. Шуңа күрә бит инде хатын сайлаганда да 7 буынны белеп дигән әйбер ул тикмә генә. Син шулай тикшереп алдыңмы Гөлназны? Юк, тикшереп алмадым инде. Ул интуитив дәрәҗәдә хәл ителгәндер инде, дип уйлыйм мин. Шулай. Барыбер кеше бер-берсенә ничектер тартыла бит инде. Аны бит инде барыбер күзәтеп йөрисең, аны мин хатын белән 3 ел очраштым. 3 ел дәвамында барыбер үзен ничектер күрсәтә, син үзеңне күрсәтәсең. Барыбер сыналган, саламыйча гына алынган хатын түгел, дип әйтик инде. Күрдем дә, гашык булдым да алып кайттым гына түгел, барыбер. Сана бирдек бер-беребезне. Хөрмәтле тамашачылар, без дәвам итәбез. Бүген студиябызда кунакта алып баручы Фәнил Вакказов. Фәнил, син әби-бабайларыңны, менә әти-әниең турында да бик тирән хөрмәт белән, ихтирам белән сөйлисең, өлкәннәргә булган хөрмәтең сизелеп тора. Нәселегезне бергә җыю эшендә башлап җибәргәнсез икән, диме? Нинди ул гаиләне җыены булганмы, сезне сөйлә шул турыда? Безнең ничек дип әйтик инде, әби ягыннан минем әтинең
әтинең әнисе ягыннан туганлык җепләре көчле. Минем әби дә үзе шундый иде, ул менә мәрхүм үлеп китте, дөньяда начарлык бар дип белмичә. Минем әби өчен дөньяда начарлык юк ул. Аның өчен бөтен кешеләр дә әйбәт иде. Һәм ул ниндидер теге начарлык белән очрашса, ул прямо каушап калдыр ул. Әтәч болай да буламы икән дип, менә ул шулай дип яшәгән ул менә ничә 80-гә җиткән шундый начарлык белмичә дип әйтик инде. Менә аның ягыннан туганлык безнең бик көчле, безнең Хәбибә дигән әби булган. Хәбибә әбинең 6 баласы булган. Шул 6 баласының берсе инде минем әтинең әнисе инде. Алар инде бөтенесе бер авылда яшәгәннәр. Әлбәттә, әтинең әтисенең абыйсы сугышта үлеп калган, гаиләсе булмаган, шуңа бер аның ягыннан бераз гына туганлыклар аксый, чөнки алар күп түгел. Без монда бөтенесе булар бер авылда яшәгәч, безнең менә шулай дип гел туганлык мөнәсәбәтендә тәрбияләргә тырыштылар инде. Без бәләкәй булган вакытта, шул димәк, Хәбибә әби, аның 6 баласы, шул 6 баладан 25 бала туган. 25 бала. Менә шул 25 бала, алар битен двоюродныйлар булалар. Шулар очрашу оештырдылар. 96 елда беренче тапкыр булды инде. Очрашу. Аннан соң ул 5 ел сайын безнең кабатланып барды. Һәм инде аннан соң без аны оныкчыклар эләктереп алдык. Менә безнең бик зур кимчелек инде, без соңгы вакытта җыела алмадык инде. Хәзер тармак шул тикле. Хәзер тармак шул тикле киңәйде. Хәзер бөтен кеше теге үсеп бетте. Ярый, әтидән яшь вакытта без бәләкәй булгандан да җайлы 2 баланы кыстырдың да очрашу китәсең. Хәзер инде һәрберсенең үзенең кодагыйлары, ниләр киткән да зурайып китте. Шуңа күрә җыелу авырайды. Хәзер мин беләмчә шул Хәбибәнең 6 баласы һәрберсе үзе шундый сабантуй оештырырга мөмкин. Ләкин без барыбер белеп торабыз. Безнең ди туганнар кем икәнен, мин үземне троюродныйларны, четвероюродныйларны беләм. Без бик яхшы мөнәсәбәттә яшибез әй. Шәҗәрә төзелгән инде ул. Төзелгән. Безнең бер Гүзәлия дигән апа бар. Ул инде ул шәҗәрәне шул беренче очрашуга ук төзеп килгән иде. Хәзер инде ул шәҗәрә инде анда, белмим, хәзер бер истина булгандыр инде анда. Ки балалар туып тора, нәсел зурайып тора. Менә шул яктан бара безнең. Синең романтик ягың бик аксый диләр. Дөресме ул? Мин романтик түгел ничәптер, белмим. Кызыгыз тугач күңелегә дирәк йомшара төшмәдеме? Ну, кыз кеше күңеле йомшарта инде ул. Бигрәк тә ул мин дә һаман шул мәҗлесләр белән параллель китерәм. Мәҗлесләрдә шундый момент бар, соңгы елларда ул модага кирип китте. Кызның әти белән бигән моменты. Мин аны элегрәк бик дөрес итеп тәкъдим итмидем кешеләргә. Хәзер мин кызым тугач, мин аны бөтенләй башкачарак тәкъдим итәм һәм шул биюгә китерәм дә мин. Һәм сизәм инде бөтен хатын-кызларның күзләре инде юешләнә башлаганда, өстәлдә салфеткалар бетә башлый. Чөнки син үзең аны кичергәч, менә мин элек өйләнгәнче дә мәҗлесләр алып барадыр идем. Мин аларда ул мәҗлесләрдә шул тикле күрәсең теге мәгънәсез әйберләр сөйләгәнмен. Хәзер үзең өйләнеп, гаилә корып яши башлагач, минем бөтенләй сөйләү, алып бару һәм русча дип әйткәндә подача мәгълүматны бөтенләй үзгәрде. Һәм кызым булгач та син аңлыйсың инде. Әти белән кыз арасында мөнәсәбәтләр барыбер икенче үзгә. Һәм менә мин хәзер үзем шуны тойгач, миңа аны кешегә дә җиткерергә җайлырак. Нәрсә дисең инде син? Ата кеше инде җибәрә кызын дисеңме, башка нәселгә? Әйе, ничесең инде хатын-кыз ул дөньяга туа инде, башка нәселне арттырыр өчен, аны бит инде беренче дә булмый. Башка нәселне арттырыр өчен туа инде ул дөньяга. Менә мин әйтәм инде мәҗлесләрдә, мәсәлән, сез хәтерлисездер үзегезнең шушы кызны алдыгызга алып сөйгәнегезне. Менә мин хәзер шушыларны кичерәм бит инде. Менә мин хәзер алдыма утыртам, ул мине кочаклый, әти мин сине люблю ди, ятам ди, шунда әйтә белмәсә дә инде биттән үбеп ала. Мин әйтәм шул вакытларны сез хәтерлисездер, тагын бер тапкыр күзегездән уздырыгыз әле дип. Менә гомердә дә уйламагансыз, менә шушы кыз үсеп җитеп, менә мин хәзер уйлый алмыйм. Менә мин уйлый алмыйм, менә бу кыз үсеп җитер дә, һәм мин аны туенда әйтермен дип, мин аны бөтенләй күз алдына китерә алмыйм. Әйтәм, сез дә күз алдына китерә алмагансыздыр. Бит ул көн килеп җитте. Бит әйтәләр теге әти әгәрдә кызны күңеленнән җибәрә алса гына ул бәхетле була диләр. Менә ул кызларның теге кияүдән кайтуларында бит күп очракта шуның белән бәйлиләр. Әти димәк аны җибәреп бетерә алмаган. Ул аны ышанып тапшыра алмаган теге егеткә. Әгәр ышанып тапшырып тынычланган булса, ул кыз бәхетле яшәп киткән булыр дип шундый моментларда бар. Уллар белән дә шулай ук бит шул ситуация. Әниләр җибәрергә тиеш диләр вакытында. Шулай дип әйтәләр, шулай дип. Киленгә
тапшырырга дип әйтик инде. Теге син әни кулыннан хатын кулына күчәргә тиеш дигән. Юк, әле бит өйләнгәнче дә ул малайны син җибәрергә тиешсең. Җибәрмәсәң, ул хәтта өйләнә дә алмый диләр. Минем беләмчә барбер ул егет кеше үсеп иткәч, менә мин мәсәлән Казанга чыгып китү, ул бит инде бик файдалы булды. Мин мөстәкыйль булырга өйрәндем. Һәм барбер минем, әгәр дә мин мәсәлән әни белән яшәп, мин анда хатын белән яши башлаган булсам, миңа авыррак булгандыр инде, мөгаен. Мин барбер мөстәкыйль бу тормышта әзрәк үзем мөстәкыйль карап булып йөзеп карагач, миңа барбер өйләнеп китәргә әнигә дә җиңелрәк булгандыр дип уйлыйм. Чөнки мин аның янында бит инде күпмедер вакыт барып булмадым. Ул белде инде, бу малай чыгып китте, үзенең көнне үзен күрә. Менә хәзер инде гаиләсен тәэмин итә дип беләмчә. Мин хәзер әниләрдән сорыйм. Менә мин бүгенге көндә аңладым, мин әдиәне сорыйм, әйтәм, сез миннән канәгатьме? Менә мин шундый уйлап карам, әйтәм, булар миннән канәгать микән? Мин бит инде гел кайтып булыша да алмыйм. Әлбәттә бит инде әтиәне син дигән яшәвсен, бар балаңны үзең янында тотасың килә, бардыр инде антрак. Алар аңлый да торганнардыр инде үзең янында тотып булмаганны. Мин сорыйм алардан, әни мин канәгатьме дип, менә бер сорадым әле әнинең туган көнендә. Әни әйтә инде, улым, канәгать дип әйтә инде, ул нәрсә әйтсен инде. Улым, мин синнән канәгать түгел дип. Менә син монда кайтырга тиеш, безнең белән бергә яшәргә тиеш дип алай дип. Әйтми инде ул акыллы әтиәне алай әйтми торган. Хәзер алар аңлыйлар инде, синең үзең әйтмешли, синең үз карабың, менә шушы карап тормыш диңгезендә ышанычлы рәвештә алга таба йөзсен Алла бирсә, давылларга очрамыйча. Тигезлектә яшәгез Гөлназ белән, балаларыгызны мәхәббәттә үстерегез. Уңышлар эшеңдә дә, теләш кышлары биреп торсын сиңа Ходай һәр вакыт. Бик зур рәхмәт. Мин инде күбрәк сезнең урында утыра торган идем. Синең урында утыра торган идем. Бүген алмаштык. Мин бу якта дөрестән дә хәзер ул бит үзең ул якта утыргач, сорауларга да бөтен төрле мөнәсәбәттә буласың. Чөнки мин дә Казан кичләрен әзерләгән вакытта уйлыйдырым, ничек итеп сорау бирергә икән, халыкка да кызык булсын. Бер сорау эченә сыйдырасың килә бит инде, сорау кыска да булсын, но ёмкий да булсын. Шуңа күрә мин сезнең сораулардан бик канәгать. Мин беләмчә, бу сораулар белән мин ачыла алдым. Интервью ярының битеннән иң төп максаты әңгәмәдәшне ачу. Мин беләмчә, без бүген рәхәтләнеп ачылып сөйләшеп утырдык. Син ачылганың өчен рәхмәт. Безнең өчен бер ничекләр булмады. Рәхмәт сезгә. Ул телевидение кырыйдан карап торганда гына җайлы шикелле. Миңа да шулай тоеладыр, кырыйдан карап торганда, эченә кереп китсәң, аның кухнясы бик авыр икәнен аңлыйсың. Бик мәшәкатьле икән, шуңа күрә сезгә шушы авыр һәм мәшәкатьле эшегездә зур уңышлар телим. Сез инде үзегезнең аудиториягызны яуладыгыз. Аны югалтмагыз һәм гел үстереп кенә торыгыз. Амин, саубуллашыр алдыннан шуны да әйтик. Сезне дә Алла бирсә бик зур эшләр көтә икән. Яңа татар каналы ачырга йөрисез икән. Без дип аталган, шуңа күрә сезгә дә Алла бирсә шушы яңа каналны аякка бастырырга, үзегезнең тамашачыларыгызны булдырырга, татар халкының тагын бер яраткан татар каналына әйләнергә насыйп итсен. Рәхмәт сезгә. Фәнил, үзеңә рәхмәт. Исән сау бул. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә исәнлек, саулык теләп, сау булашабыз.